Көзнең соңгы айы, күккә карап ак кар яуганга сөенсәк тә, ул әле җиргә ятарга ашыкмый. Аяк асты юеш булса да, кәефне төшермик. Тиздән кыш дилбегәне үз кулына алыр, җирне шыгырдатып катырып куйганны сизми дә калырбыз. Табигатьнең үз кануннары, барысына да әзер буларга кирәк. Чиста шәһәр һәм Татавтодор җәмгыятенең Кукмара юл төзелеш ремонт участогында булып, кышка сезонга әзерлекләре белән таныштык. Чиста шәһәр оешмасы Кукмара шәһәрендә 125 урамга хезмәт күрсәтә. Бу якынча 100 чакрым юл, 20 чакрым тротуар, тукталышлар. Юллар бозлаукка әйләнмәсен, иминле тәэмин ителсен өчен алдан хәстәрен күрергә кирәк. Кыш көне юл тротуарларга сибү өчен 1000 тонна тозлы ком катнашмасын әзерләп куйганнар. Кар явуга чыгып китәбез сразу. Иң беренче щеткалар чыга инде. Тротуарларны әйләнеп себерәбез. Бик иртә чыгадык, төнге 2ләрдә, 1дә дә карган ниенә, ничек явуына карап инде. Татавтодор җәмгыятенең Кукмара юл төзелеш ремонт участогында техникаларның кышкы сезонга әзерлеге буенча парад үткәрелде. Җәйге сезонны бетергәчтен, шу сезон артыннан сразу кышка әзерләп, башлаганда кышка кире бетәбез. Кышка безнең машиналар әзер. Җиде кырдыемыз бар. Кышкы чорда юлларны тәртиптә тотучы махсус техника шоферлары автомобиль йөртүчеләрдән һәм җәяүлеләрдән сак һәм игътибарлы булуларын, эш барышында каршылыклар тудырмауларын сорый. Телефон гел кулдай, иде кайтасын дежуру хәбәр килә икән чыгабыз итәбез. Буран чыкса инде первый звонок начальство шалтырата, чыга чыгасы. Участокта үз эшен яхшы белгән тәҗрибәле, оста куллы механизаторлар эшли. Сейчас у нас находится стадия. Хәзер безнең кышка әзерлек бара. Тракторга яңа агрегат алып кайттык. Аның щеткасын гына алыштырдык. Чөнки булганы размеры буенча туры килмәде. Булай барысы да тәртип. Шәһәр һәм район юлларын тәртиптә тоту өчен 35тән артык махсус техника җәлеп ителәчәк. Алар бүген үк юлга чыгып китәргә әзер. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.